52-нче мәктәп Текабрьчылар КВН командасы. Каршы алыгыз. Исәнмесез, кадерле дуслар? Сезнең каршыгызда Текабрьчылар КВН командасы. Так, bir adım alğa, iki adım artqa. Мен үземнең урында. О, сәлем, КВН! Таныш булыгыз, бу Данияр. Ул безнең командада бердән бер скаутчы. Скаутлар шулай күренәмени? Шулайдыр инде? Минем подъездда бомжлар түгел, скаутлар яши икән. Эй, авызны яптыр, ярармы? Данияр, син ничек безне таптың? Ну, мин кояш ягына бардым. Так, мин алайсам кем? Ул кояш булса, син мох буласың? Ой, минем башым авырта башлады. Нигә? Ничек инде нигә? Залда шундый матур кызлар утыралар. Эй, син кем белән анда шаярып басып торасың? Юк, мин хөрмә алышадым, авызны бөрештерә. Шулайдыр инде. Алло, Гафу итегез. Бөдер барысын да берәм. Булат, нәрсә булды? Кибеттән соң акча бирергә оныттымын. Тиенигә. Вәт җүләр куркытасың бит. Уф, ярар, әйдәгез башлыйбыз. Бар! Dert var idi, keng uramlar tor idi. Ут kebek yigitlarga shiber qizlar bor idi. Dert var idi, keng uramlar. Безнең беренче миниатюра автобуста булган хәл. Кара ничек ирәндем? Юк, син җүләр мәллә Симит водитель. Бар әле тизрәк бәреләбез хәзер. Dert var idi, keng uramlar tor idi. Ут kebek yigitlarga shiber qizlar bor idi. Dert var idi, keng uramlar tor. Безнең икенче миниатюра рәнгеш малай. О, сәлам. Сәлем. Ярар, сау булыгыз. Dert var idi, keng uramlar tor idi. Ут kebek yigitlarga shiber qizlar bor idi. Dert var idi. Авыл дискотекасында булган хәл. Бисенме? Юк, нәрсә? О, шәп, китек тракторны чыгарга булышырсың. Dert var idi, keng uramlar tor idi. Ут kebek yigitlarga shiber qizlar bor idi. Dert var idi, keng uramlar tor. Күз алдыгызга китерегез. Кибеттә булган хәл. Исәнмесез? Исәмесез? Сезгә нәрсә кирәк? Ярым миңа. Тыңлайм, әйтегез. Тагыз, хәзер. Исемә төшерим әле. Улым, сиңа список язып бирергәме? Шуны да онытырга мин аңгыра түгел инде. Вот мин аңгыра. Ярым минигә список артыннан барым әле. Барыгыз. Акоясын мин яшим. Сезнең каршыгызда 52-нче мәктәпнең Текабрьчылар КВН командасы иде. Рәхмәт, дуслар. Барысы да яхшы булыр, минем язмыш миннән